22 майдан 26 майга кадәр педагогик кадрлар әзерләү буенча бер төркем галимнәр Казан каласына халыкара форумга җыелды. Бүгенге заман таләпләренә туры китереп укыту тәрбия өчен кадрлар әзерләү мәсьәләсе ничек хәл ителәчәк? Эфирда Таяну нуктасы тапшыруы. Хәерле кич, исәнмесез? Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны сез сөймәләр ашыда җиткерә аласыз. Кызылга басып килешмәүгезне, яшелгә басып килешүгезне, ак битарафлык, нейтралитет билгесе. Менә шундый форумнар үткәрелә. Гомумән педагогик кадрларга кытлык, бу бит инде бүген генә барлыкка килгән проблема түгел. Яхшы кадрлар барлык профессиядә дә кирәк. Шулай да без бүген күбесенчә педагогик кадрлар турында сөйләшәчәкбез. Әнвәр абый, менә шушындый форумнар үткәрелә, алар һаман да үткәрелә тора. Менә шушы форумның аслы нидән гыйбарәт һәм ниндидер үзгәреш бармы соң шушындый чаралардан? Нәрсәләр үзгәрде, нәрсәләр бирә алар безгә? Әлбәттә, Казан Федераль университеты нигезендә 3нче халыкара педагогик форумның уздырылуы очраклы хәл түгел. Чөнки безнең университетта үзлексез белем бирү системасы һәм белем тәрбия бирүнең төрле такмалыклары буенча яңарыш, үзгәрешләр соңгы елларда аеруча көчәйде. Шуңа күрә без менә шушы форум шартларында 3 төрле конференция, уннан артык симпозиум, түгәрәк өстәлләр, төрле очрашулар барышында менә безнең университетта, Татарстанда яшәп килүче укыту тәрбия концепцияларына анализ ясыйбыз һәм аларны чит илләрдән килгән кунакларыбызга, коллегаларыбызга тәкъдим итәбез. Ә чит ил дигәннән безнең форумга дөньяның 50дән артык иленнән, анда без Америка Кушма Штатларында күрәбез, Европаның барлык илләреннән диярлек, Ирак көнчыгыш һәм Якын көнчыгыш илләреннән дә зур галимнәр, укытучы остазлар килде. Һәм әлбәттә инде менә шушы очрашу барышында без алардан да күп нәрсә өйрәнергә тырышабыз, өйрәнәбез мөмкин булганча, ләкин безнең төп максат Аңлаучы бу тагын бер тәҗрибә уртаклашу мөмкинлеге, шулай бит? Әлбәттә, тәҗрибә уртаклашу мөмкинлеге, чөнки укытучы профессиясе һәм укытучы кадрларын әзерләү, ул менә сез дөрес билгеләп иттегез, һәр вакытта да катлаулы, бик четерекле проблема булып кала. Ни өчен? Мин моны аңлатып китәргә тиешмен. Дөньяда безнең бик күп профессиялар бар, кәсеп, һөнәрләр бар. Һәр бер кеше үзенең яраткан, үзенең шөгыльне яратып кабул итеп ала икән, яратып эшли икән, гомерлек һөнәр сайлый икән, ул бик әйбәт күренеш, ләкин укытучы профессиясын һәр кем сайлый алмый. Һәр кем укытучы була алмый. Моның өчен укытучы булып туарга. Укытучыны беләме, белмәүчеләр дә бәлки бардыр. Әлбәттә бар. Менә шушы мәсьәләләрне без шушы форум шартларында һәм шушы очрашулар барышында анализларга һәм укытучы профессиясының камиллеген тәэмин итәргә тиеш турында эш алып барабыз. Форумнар әлбәттә кирәктер инде ул. Шушы укытучылар әзерләү буенча шундый форум үткәрелү әлбәттә хуплауга лаек. Ләкин минемчә монда ул теоретик тикшеренүләр дип уйлыйм. Фикер алышулар. Ләкин аңа карап кына безнең илдә, безнең җәмгыятьтә укытучының роле артмаячак. Әгәр дә укытучының җәмгыятьтә роле зур булса, анда баручылар да булачак. Менә без яшерен батырын түгел бит инде. Мәктәптә ират укытучылар бик аз. Бу бик зур проблема. Чөнки чыннан да зур проблема. Чөнки әгәр дә мәктәптә ират укытучы булмаса, аның укучылары да бөтенләй битәм була. Гомумән укытучы һөнәре хәзер хатын. Мәсәлән, мин мисал китермәкче булам, менә Терек татар лицейлары бар иде. Анда менә безнең күршедә генә хәзер 149-нчы лицей интернат бит инде ул. Терек татар лицейы иде. Анда минем улым да укыды. Анда менә 80-90% ират укытучылар иде. Һәм әлбәттә ул үсмер малайлар Без сезне ишеттек, без аңладык, Әнвәр абый. Монда мин нәрсә әйтмәкче булам, Ракай әфәнде, сезнең белән килешеп үк бетмин. Чөнки укытучы профессиясының аның абруен төшерүгә, ул аның төп сәбәбен сез бик яхшы беләсез. Һәм без моны яңадан искә төшереп китик. Ул хезмәт кешесенә хөрмәт, хезмәт кешесенә ихтирам Ельцин властька килгәннән соң бетте. Ул 90-нчы еллардан соң теләсә кайсы хезмәт кешесенә карата, иң беренче чиратта ул укытучы профессиясын
Пішраққа Biz Әнвар апай, нәрсе biz турында яңа- сөз башласак та, геш ул Ельцинны гаепләүдән башлыйбыз. Шундан да без бүген бүгенге Инде вазгыятьтә- аннан соң чирек гасыр вакыт үтте. Менә шуңа күрә үзгәрергә Ләкин кирәк. минемчә, менә минем әти дә укытучы иде. Укытучының дәрәҗәсе совет вакытында ук бетә башлаган инде. Сен аны бик яхшы беләсең. Хөрмәтле җәмәгать, бүген без аның биткәнен сөйләшмибез. Безгә аны арттыру өчен нәрсә эшләтергә кирәк? Без шуның турында сүз алып барабыз. Ничек кадрларны арттырырга, яхшы кадрларны арттырырга. Менә карагыз әле. Минемчә аның тип бер хикмәте бар. Укытучының кадрын җәмгыятьтәге дәрәҗәсен арттыру өчен аңа акчаны җитәрлек кешеләр алдында, халык алдында уялмаслык итеп хезмәт хакы бирә. Менә әйдәгез әле без хәзер соннар турында сүз китте. Менә Татарстан Республикасының Мәгариф һәм фән министрлыгы мәгълүматларына караганда, гомуми белем бирү мәктәпләрендә 36 мең укытучы белем бирә һәм 2017-24 елларга педагогик кадрларга ихтыяҗ буенча фаразларга күз салсак, менә шундый фаразларда үткәрәләр икән. 2017-18 уку елына 20 фән буенча 2302, 2023-24 уку елына 1036 укытучы җитмәячәк. Сез әле иратлар турында гына әйттегез. Бу хатын-кызларда, иратларда димәк җитмәячәк. Бүгенге көндә математика, физика, информатика укытучылары җитми. Бу сез әйткән ират профессия. Гадәттә бит инде шушы профессия вәкилләре бу бит инде иратлар булаймы? Менә сәбәбе нәрсәдә дип уйлыйсыз, Роза ханым? Чынлап та менә бу фаразларга карасак, министрлык тарафыннан үткәрелә торган бу фаразлар безнең бүгенге көндә безгә проблема булып тора. Сез бу кытлыкка әзерләнәсезме соң бит инде билгеле әзерлек, билгеле фаразларны үткәргәнбез икән. Димәк, бу безнең Татарстанда шундый проблема бар, ул Россиядә шундый проблемалар бар. Нәрсә эшләргә мөмкин? Чөнки проблеманы куярга мөмкин, укытучының имиджы юк дип әйтергә мөмкин, озак сөйләргә мөмкин бу турыда. Аны Россия тарафыннан да өйрәнергә мөмкин. Татарстанда нәрсә эшли башладык? Моның өчен безнең моннан бер 10 ел элек пед класслар дигән классларыбыз бар иде, педагогик класслар мәктәпләрдә. Ул бүгенге көндә дә бар, алар күп булмасалар да эшләп киләр, ләкин бүгенге көндә ул гына җитми. Нәрсә эшләргә мөмкин? Без менә узган елгы уку елыннан максатчан рәвештә уку йортларына, безнең педагогик вузларга дип әйтик инде, Ярчаллы педагогик университетына һәм менә Казан федераль университетында алып барыла торган эшкә, укытучыларны әзерләү буенча максатчан эш башладык. Ничек иттереп? Шул ук вакытта ир-егетләрне ничек чакырырга була? Бигрәк тә сез әйтеп киттегез, математика, физика, информатика буенча, безнең химия буенча укытучыларыбыз җитеп бетми. Бигрәк тә алар авыл җирлегендә җитеп бетми. Моның өчен без эшне башладык мәктәпләрдән үк. Мәктәпләрдә эшне алып барырга, әти-әниләр белән эшне алып барырга, укытучылар белән эшне алып барырга. Аннан соң инде район күләмендә кызыксындыру чаралары нинди булырга мөмкин. Һәм безнең Татарстан республикабыз күләмендә ничек булырга мөмкин. Без конкурслар оештырып, конкурс дигәнем инде билгеле мәктәптә уңышлы укып барган укучыны. Билгеле инде аның укытучы һөнәрен сайлауга мөмкинлеге булган. Теге способностьлар дип әйтәбез, шулар булган. Һәм инде бердәм дәүләт имтиханнарында уңышлы биргән укучыларны менә шу вузларга коймакны сайлап аласыз. Сайлап алып, без аларны вузларга тәкъдим иттек. Тәкъдим иттек кенә түгел, шуннан республиканың җитәкчелеге безнең бу студентларыбызны хуплады. Хуплады ничек итеп, алар ай сайын 15 мең стипендия алып укыйлар. 15 мең стипендия алып укый, һәр укыганна ул җавап та бирә. Сессиялар үткәнгән соң бу сессияларга анализ ясала. Ничек итеп укыганнар, эшлегә бирмиләрме? Монда нәрсәгә укыган, алар аңлап ишетәләр. Шулай бит инде һәм алга таба укытучы буласыларын алар белергә тиеш. Алар аңлап ишетәләр. Әйдәгез әле без менә хәзерге мизгелдә тукталып, башка илләрдә ничек хәл ителә микән әлеге проблема? Бу бит бездәге проблема гына түгел. Анар дәвам итегез. Қазақстан Республикасы жоғарғы оқу орындарындағы проблемалардың бірі. Бүгінгі күнде Қазақстан Республикасының білім беру ұйышмалары қаршында квалификациялы жәмғиятта өз орнын таба алырдай білгі шығару таләпләре қойылған. Мұның бір юнәлеше эш беруші ұйышмалар белән хезмәттәшлек итү. Келісімшартқа отырып. Менә шулай. Biz чит ил тәҗрибәсен исәпкә алабызмы? Кайсы илләргә без менә үзебезгә үрнәк итеп алабыз? Алабыз бигрәк тә әйтергә кирәк, без чит ил тәҗрибәләрендә менә Казакъстанга барып без аларны да өйрәнеп кайттык. Без шул ук Америкага барып та өйрәнеп кайттык. Безнең Германиядә нәрсәләр эшләнә барысында, Финляндиядә ничек эшләр алып барыла. Шуңа күрә менә бу әйткән сүзләрем минем укытучы булырга әзерләнгән студентлар алар стипендия алып кына калмыйлар, бәлки укып бетергәннән соң үзләренең районнарына һәм үзләренең мәктәпләренә кайтып
эшләргә тиеш булалар. Нәкъ элекке вакыттагы шикелле 5 ел дәвамында шушы укытучы булып эшләргә тиеш була. Кире уйласа, менә укыган вакытта кире уйлады ди. Аннан соң Кияүгә чыгып калды Казанда әйтик. Bizning ilde, bizning çit illerden örnek alu, çit illerden tecrübe alu turunda bir küp sililer indi. Singapur'a varıp çekindir işkertu tecrübelerinde alıp kaçalar idi. Öyle gerek Yeltsin hakimiyet etken yıllarda bizim Tataristan yetekçilerde küplerden ama lakin menimçe bizning özümüzün şu Sovet vakitinde kelgen tecrübege nıgarak dayanırgaydı. Ol BDB'lar birden devlet imtihanları şu çit ilden alıngan sistema barısa da. Anasını bir tamir sözünü aytayım. Üniversitede forum ötkərілу elbette eybet ol. Lakin üniversitenin anın studentlarını çıgaru işlev neticesini çıgaru meselesinde özünçerigi spesifikası var. Ol ne kıyıp koygan okutuşlar çıkarmıyor. Men özüm üniversitede anladım. Bizde pedagogik institutu var idi. Ondan şun Enver özü işlegen kişi. Şun okutuşlar şundan çıktı. Çünkü yalarını her yaktan hazırlayırlar. Efendim biz hazır Şuna göre men təqdim pedagogik institutun yangadan yanartırga, gamelga koyurga gerek. Ayırga ol üniversitetten ol institutunu. Reklamadan soң biz кызу бәхәсебезне дәвам иттербез, бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында таяну нуктасы тапшыру. Biz дәвам итәбез. Менә безнең реклама вакытында да монда укытучылар кызды, сораулары бар. Безнең министр вәкиллегенә дә рәхим итегез. Менә минем Роза Искәндәровнаның сүзен хуплап әйтәсем килә. Чыннан да безнең районнарыбызның бер 5 мәктәбендә булса да педагогик класслар булса, бу бик әйбәт булыр иде. Ни өчен? Чөнки инде ул бала уку йортына укытучы һөнәрен сайлымы юкмы әле билгесез, ләкин ул инде укытучының ни икәнлеген белә. Сайлаганнары инде Нәрсә үзгәрәсең? Нәрсә була шушы педагогик классларда? Һәм балаларны кызыксындырып буламы ул вакыттан ук? Була. Чөнки инде укучылар үзләре уже аңлыйлар һәм алар мәктәпкә барганда аларның уже планнары була. План белә баралар. Мин каршы. Педагогик классларны, әле аларны практикада сезнең җыеп караганыгыз бармы бер тапкыр булса да? Класс ачыр өчен, сыйныф ачыр өчен 25 бала булырга тиеш. Әгәр дә синең параллелеңдә укый икән 50 бала, 25 баланы аны җыеп бетереп булмый. Педагогик группа әле ничектер уйлап була. Беләсезме, минемчә һәрбер структура үзенең юнәлеше булырга тиеш. Министерствоның үз юнәлеше, мәктәпләр әлбәттә булышырга тиеш. Педагогик университетлар алар ябылмаска тиеш, ябылганнары да аның ачылырга тиеш. Чөнки КФУ кысаларында укыган студентлар, алар кирәкле дәрәҗәдә ни педагогиканы ала алмый, ни методиканы ала алмый, ни психологияны ала алмыйлар, психологияны гафу итегез ала алмыйлар. Һәм алар шундый пешмәс килеш киләләр мәктәпкә. Һәм без аларны өр-яңадан теория диде бит. Теория белән киләләр дә, без аларны өр-яңадан өйрәтергә тиеш булабыз. Нәрсә эшләргә соң? Менә шуңа күрә министрлык тарафыннан нәрсә эшләнә бүгенге көндә. Чынлап та бу проблема тора студентларның ни дәрәҗәдә әзер булып мәктәпкә килүләре турында. Безнең әле быел узган ел үтте инде, быел да үтте сертификация дип атыйбыз. Сертификация димәк, югары уку йортларындагы студентлар укып бетергән елда була инде, чыгарылыш аларның еллары вакытында күпме дәрәҗәдә мәктәпкә әзер. Сертификация дигән әйбер дәрес планын яза беләме. Бу бик кызык килеп чыгарыз. Фрагментын бирә аламы? Сез укытканнан соң яңадан анар тикшереп карарга, шулай килеп чыга бит. Юк, имтиханнар биргән, ул диплом алган. Бу тикшереп карау дигән сүз түгел. Сертификация дигән сүз ул методиканы ни дәрәҗәдә белә студент дигән сүз. Мәктәпкә килгәнче, моны белеп килмәсәң, мәктәптә аны өйрәнеп бетереп булмый. Күпме әзерлеге бар. Шуңа күрә узган елда ул үтте безнең. Быел да үтә башлады. Студент килергә өлгермәгән, әле кичәге студент килергә өлгермәгән, аңа уже сертификация. Ул сүздән куркып, ул әле уйлый ди, килергә теләгәне дә килмичә борылып, биргәктә ир егетләребез, алар хатын кызларга караганда куркаклар та була әле. Алар борылып китеп барган. Укытучының шушы җәмгыятьтәге дәрәҗәсе нәкъ менә шу килеп чыга шушы мәсьәләдә дә. Ул укытучыны мискин дип әйтәсем килми, бичара дип әйтергә була, чөнки чарасыз. Ул инде аны сайлауларда ничек хакимиятның йомышчысына әйләндереп бетерделәр. Кәгазьләр
кәгаз бұтқасы ішінде отыра ол. Аның хәтта білім берге вақыты да жоқ. Ират Дөреслек юк дип әйтеп булмышлар бит, Әнвәр абый, ничек уйлыйсыз? Бәлки бүгенге көндә без укытучылардан ул режиссер да булсын, ул укытучы психолог да булсын, менә өстәвенә күпме кагаз чыннан да эшләйме, артыгын таләп итмибезме соң без укытучыдан? Юк, мин сезнең белән килешмим. Тагын бер кат әйтәм, укытучы ул айрым статуска ия булган профессия. Әйе, укытучы ул агитаторда, политинформаторда, ул сайлауларда катнашучы җаваплы кешедә, аның бүтәнчә безнең эшләргә мөмкинлегебез юк. Чөнки җәмгыятьнең йөзен билгеләүче профессия ул укытучы. Һәм әгәр дә Лилия Хәмидовна табибка ничәпсез ул вазифаларны элмисез, ничәп комбайнчыга, слесарьга элмисез, укытучы да укытучы, гомер буе укытучы. Укытучы, басуда да эшләүче, колхозда да эшләүче, агитатор да, bütün нәрсә. Укытучы ул җәмгыятьнең, кабатлап әйтәм, укытучы ул безнең җәмгыятебезнең көзгесе. Шуңа күрә шушы көзгө мотор күрсәтсен өчен, без укытучы профессиясы менә шул турыда сүз алып бара, нәкъ менә үзен фидакар хезмәткә багышлаган кешеләрне сайлап алырга һәм тәрбияләп чыгарга тиеш. Менә монда класслар турында сүз булды, Лилия Хәмидовна, сез каршы әйттегез, әлбәттә. Группа дидем мин. Класска 25 бала җыю авыррак була. Сез тәҗрибәле мәктәп директоры, ләкин сүз бара монда зур мәктәпләр турында. Һәм берничә мәктәп, менә монда Илдус Җәүдәтов шулай бик дөрес билгеләп битте. Әйтик, районда, ниндидер район үзәгендә зур мәктәп бар икән, әлбәттә, бәлки анда интернаты бардыр аның. Шушы шартларда педагогик класс ачу урынны, шуннан соң педагогик классны Бу ни дәрәҗәдә реаль күренешәдәге сүзләрнән сорый. Безнең бит монда бар. Агитаторда булырга тиеш түгел, җәмәгать булырга тиеш. Ул укытучы булырга тиеш. Аның тип вазифасы укучыга білім беру. Алсу ханым, менә сез тыйнак кына тыңлап утырдыгыз. Авылда мондый проблемалар юкмы әллә? Һәм менә хәтта шушы педагогик класслар турында сөйләшкән вакытта да авыл җирлегендә, район җирлегендә бәлки ясарга кирәктер. Ни дәрәҗәдә бу реаль күренеш? Мин үземнең коллегалар белән тулысынча килешәм дә һәм шул ук вакытта килешмим дә дип әйтәсем килә. Ни өчен дигәндә, һәрбер төбәкнең үзенең үз проблемасы бар. Менә бу проблемаларны чишер өчен мин иң беренче төптән башлыйсым килә. Чынында да укытучыны әзерләгәндә уку йортларыннан башларга кирәктер, минемчә. Укытучы булыр өчен һәрбер кеше, бу минем фикерем, бәлкем сез каршы килерсез, ул педагогия киллиятендә укып, ул төпле практик булырга тиеш. Чөнки киллиятләрдә практика бик нык көчле бирелә. Менә мин бу фикеремне. Бездә бит бөтен кешенең югары уку йортларына керәсе килә, мөмкинме юкмы? Әйе, үзенең ул белемен күтәрү ул укытучының шәхси эше. Безнең таләпләр буенча хәзер югары белемле укытучылар булырга тиеш. Безнең укытучыларыбыз үз белемнәрен югары уку йортларында дәвам итә алалар. Китүчеләр арасында менә махсус бит юллама буенча, максатчан юллама буенча китүчеләр дә районнардан бик күп шулай бит. Әйләнеп кайталармы алар һәм күп китәләрме, теләүчеләр күпме? Менә бүгенге статистиканы гына алсам да, Апас районыннан быел без 8 укучыны, 11-нче сыйныф укучыларын юлламага заявленияларын бүген бирдек мәгариф безнең министрлыгына. Монда безнең үзебезнең зур проблема булган инглиз теле укытучыларына без юлламалар балаларга әзерләдек, рус теле укытучыларына. Ни өчен дигәндә, татар мөхитендә менә безнең рус теле укытучыларыбыз да бүген бик кирәк, инглиз теле укытучыларыбыз да бик кирәк. Татар теле сез җибәрәсез, максатчан юллама буенча. Кайталармы соң алар барысы да? Бу безнең үзебездән тора. Аларга без төпле юнәлешне бирсәк, без аларны укытучы профессиясына әзерләп җибәрсәк, ул балалар әлбәттә кире кайтырлар дип ышанам. Стипендия түлисезме соң аларга? Истәмә. Истәмә стипендия турында шулай ук министрлык белән безнең ике арада бар килешенү.
Бу программа 2нче ел эшләп килә бездә. 2нче ел булгач әле студентлар кирейләнеп кайтмады бу проект буенча. Чөнки бу проект чынлап та гомумән бөтен нәрсәне үзгәртә торган проект булып тора. Әйткәнемчә, ул күп әйберне чишәргә тиеш дип без аңа зур өметләр баглыйбыз. Без бәлки аны аңлап кына бетербез. Ул чынлап практикада әкренәп җиңел дә булыр иде. Без бит сан турында сөйләшә башладык. Сыйфат турында, хәзер тәңгәлеге турында бераз сөйләшергә иде. Менә кемнәр барасын гомумән бар иде заманнар иңнәр бара иде педагогик вузларга. Аннары бер кая керә алмаган кешеләр барган вакытта булды, Әнвәр абый, сез моны үзегездә яхшы беләсез. Бүген кемнәр бара? Һәм әлбәттә фидакарлар да була. Менә энтузиаст, укытучы булырга төрле балалар бар. Төрле билгеле инде гаиләләрендә укытучы булганнары да килә. Әби бабайлары укытучы булган, династия вәкилләре килә. Билгеле инде укытучы булырга теләге булганнар килә, династиясы булмаса да. Шул вакытта инде хәзер менә тагын бер карасак, шушы безнең проектка без узган елда карадык. Нык игътибар белән 70 балдан, мәсәлән, бердәм дәүләт имтихан дип әйтелгәндә 70 балдан ким булган бала безнең шушы проектка гомумән кермәде. Димәк, сез инде үзенә күрә хәзер куя башладыгыз, планкаларны куя башладыгыз. Әзерлеккә дә, димәк, кергән вакытта ук инде аның уку сыйфаты яхшы булырга тиеш. Бик зур рәхмәт сезгә, һәм без инде бер ягын карый башладык, хокукый ягын да карый башладык. Менә күбәй бер без таләп итәбез. Чыннан да хәзер бит укытучыларны да бүген үк төшерәләр дә, бүген үк социаль челтәрләргә куялар. Хәтта дәрес вакытында да, күпме үзегез әйтмешлек ток-шоуларда күтәрәләр һәм башкасы. Безнең хәтта видеоязмалар да бар. Хәзер режиссерыбыз күрсәтер видеоязмаларны. Менә кем укытучының хокукларын яклый? Әнвәр абый, бармы шундый оешмамы, гомумән укытучыдан таләп итәләр, аның хокукларын соң. Хәзер инде укучылар тарафына өлкән сыйныфлар укытучыга кул күтәрү мисаллары да шактый. 2+2 Голова не соображает. Ни математики нет, ни русский нет. Менә ни дәрәҗәдә балаларның хокуклары бар шушыны эләргә? Укыткан вакытта төрле ситуациялар булырга мөмкин. Шулай бит, укытучыга кайда барырга, кем аның хокукын саклый? Укытучының хокукларын яклаучы оешмалар иң беренче чиратта хакимият органнары, хакимият органнарына керәләр мәгариф идарәләре, мәгариф бүлекләре, профсоюз оешмалары. Алар әлбәттә иң беренче чиратта безнең укытучы профессиясе турындагы положение бар. Аның статусы турындагы канун бар. Аның яшәү һәм эшләү рәвеше һәм аның хезмәт хакын тәэмин итү дигән кануннар бар. Аларның үтәлешен нәкъ шушы мин әйткән 3 төрле оешмалар гамәлгә куярга тиеш. Әгәр ул гамәлгә куелмый икән, монысы инде бүтән әйбер. Шуңа күрә моның ничек үтәлеше әлбәттә безнең үзебездән дә тора. Ул менә бу контроль органнарына калгач инде ул юк дигән сүз. Укытучының шулык дәрәҗәсенә барып тоташамын да. Әгәр укытучы дәрәҗәле икән, дәресне чын педагоглар чалып бара икән, аны төшерделәр ни, төшермәделәр ни, монда беркемнең дә ни реакциясы булмас иде. Ләкин бит төшерергә тиешләр укытучының ризалыгы белән. Менә гаилә һәм мәктәп журналы хәзер шушындый форумнар үткәрү дә юкка гына түгелдер. Чөнки шушындый форумнарда да бу бит соңгы вакытта гына барлыкка килгән проблема. Шулай бит. Әйдәгез тагын форумнан бер видеоязма карабыз, яннар дәвам иттербез. Well, it's a great pleasure to be back in Kazan at the Federal University. This is my third visit. Мин Казанга килеп, бу 3нче халыкара педагогик форумда катнашуыма бик шатмын. Әлбәттә, дөньяның төрле илләреннән җыелган коллегалар, данлыклы галимнәр белән күрешеп, тәҗрибә уртаклашуы үзе бер зур вакыйга. Без Казан Федераль университеты белән күптәннән хезмәттәшлек итәбез. Бу килүемдә дә укытучы кадрлар әзерләү буенча проблемаларны уртага салып сөйләштек. The whole effect of the forum will be to support the developments here at Kazan. Менә шундый фикер, әлбәттә, күп кеше әле монда безнекеләр монда катнаша, кешеләр дә ераклардан да киләләр, шулай хисләнеп кайтып китәләр. Менә алга таба да инде без бүген җыелдык, инде шушы форум безнең төп информацион сәбәп булдымы? Алга таба да шушы форумнардамы, гомумән алганда укытучының дәрәҗәсен күтәрүдә нәрсә таяну нуктасы булырга тиеш? Аның гомумән җәмгыятьтәге урынында нәрсә таяну нуктасы булып торырга тиеш? Сезнең фикерегезчә? Иң беренче чиратта укытучы үзе
камил шәхес булырга тиеш. Тулысынча килешәбез, Нарнур Рәхметович белән. Чынлап та, менә бу видео язманы карагачта ике фикер сразу килә инде күңелгә һәм әйтергә кирәк. Беренчесе, менә аның укытучы үзе оста икән, профессиональ икән, балаларга кычкырмыйча дөрес итеп дәресен алып бара икән, аның дәресендә эш атмосферасы була. Бу беренчесе. Һәм икенчесе, менә бу таян ноктасы нәрсә булырга мөмкин бүгенге көндә дип әйтсәк, без тагын бер проблеманы өскә күтәрәбез, ул әти-әниләр белән эш. Әти-әниләр белән эш бәлки кирәкле дәрәҗәдә эшләнеп бетми торгандыр. Ни өчен безнең проблемалар килеп чыга? Мәгълүматны әти-әни мәктәп турында, укытучы турында азрак ала. Әгәр дә безнең мәгълүматларыбыз алар турында күбрәк булса, министрлык тарафыннан да төрле формалар, райондамы ул һәм башка җирдәме шулай булса, безнең проблемаларыбыз кимрәк булыр иде. Без моны үзебезгә проблема итеп куйдыбыз, үзебезгә максат итеп, бурыч итеп тә куябыз бу эшләрне. Без шундый проблемаларны ачыктан-ачык сөйләшү дә бит. Без инде беренче мәртәбә генә түгел, укытучылар буенча гына да җыелышыбыз. Бу ниндидер шишелүенә, ниндидер бер адым булсын дигән теләктә һәм алга таба да сезнең эшегездә уңышлар теләп, сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.